Брак әтисе атиси соң сон. Агар ул атиси яратган, атиси дус булган, атиси элентәдә булган кешеләр белән элентәне үзми икән. Ди шулай ук аларга тиешле хөрмәт күрсәтә икән. Бу бу әти кешегә игелек күрсәтү дип санала. Игелек күрсәтү дип санала. Абдулла ибн Умар, Аумар ибн Хаттабның улы. Бер вакыт үзенең ишәгендә барганда күрә Ишрат ата юлда бер аул кишсен бидуинне эшләде, ишрата аул кишсен. Хәм аны ишратканнан соң туктап, аңа өзинең ишеген бире һәм башындагы шулмасын сол бирә. Кышлар әйтәләр, нигә ул эшләде дип әйтәләр күргән кишләр. Нигә ул эшләде дип сөйләр алардан. Аум Абдулла ибн Умар, Абдулла әти аны ярата иде Ул әтинең дусты иде ди. Хәм шуңа күра ул аңа һәм Чел салым сауын бере. Шулай ук пиғамбарыбыз салаллаху алейхи ва саламның хатыны Хадиджа. Пиғамбарыбызның иң яраткан хатыны иде. Хам Хадиджа үлгеннен соң радиаллаху анха. Пиғамбарыбыз сарық суйганда, итіні Хадиджаның дусларына жібер атырам болған. Аның яғни ипташ, ә, Хадиджаның ипташ хатынларына жібер атырам болған. Хадиджа бұл хатынларын дус еді дейді. Алар Хадиҗа бу хатыннарны хөрмәт итә иде дип, аларга да ит бүлеп җибәрә торган пиғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйтик син бракшны яратасың ди. Яратасың ди. Һәм шулай ук син шу яраткан кешенең, яраткан кешеләрен яратсан, менә бу мәхәббәтнең тулы чагылышы була. Әниңне яратасың ди. Агар шулай ук әниңне яратканда син әниң яраткан кешеләрен яратсаң, менә бу инде яратуның

Гайлада, әтияне арасында, туғаннар арасында, хан башқасы, күршілер арасында, хан башқасы, хам башқасы. Күпме біз ұқыды қадислер, игелек турында яхшы мәнәсібәт турнда, ярату тұрында. Ислам дині ескеткіш ғажайып дин. Ескеткіш ғажайып дин. Аллах кішілерге житкір... бір нәрсенін де жеткірмеші қалдырмаған. Бүтін тұрмыштағы, бүтін бұласай бірінің Аллах енді язған. Нешік ешірге, Ничек мәгамәлә кырырга, кылырга, гаиләң белән, туганнарың белән, күршеләр белән, башка кешеләр белән, шит кешеләр белән. Әгәр кеше бу Аллаһ кушкан, Аллаһ язган әйберләргә таянып яшәсә, аның бер нинди мәшәкате булмас иде. Аның бер нинди қойгысы, авырлыгы булмас иде. Гүмән кешеләр арасында, туганнары арасында булсынмы, гаиләсе арасында булсынмы? Алар арасында Масахатлар проблемалар чыкмасы өчен кишләр дус яшерләрендә бер-берсен аңлап, бер-берсен хакыны үтеп, бер-берсен кыйрсым яшерләрендә. Ләкин кызган шаһаршы кишләр ислам динен иранмиләр. Һәм бунгы көндә булган нәшакәт кишләрнең бер-берсен аңламауы хатта муslümanнар арасында бу бар иткә кишенең гылымсыз булганы аркасында. Кишенең гылымсыз булганы аркасында Кешләр үзләренин динләрен белмиләр. Кешләр бер-берсе арасында машакать, авырлык чыкса, бу машакатьны, ҡопма ҡаршылыҡны Аллаһка һәм пәйғамбәрҙәбезгә келе әйләндрип ҡайтармайлар. Әгәр алар тормышларын, үзләренин күн күрешләрен, ғымман, бөтен мәсәләләрен шушы Аллаһның китабына һәм пәйғамбәрҙең сүннәтен тоянып түзесәләр, кешегә бу дөнья җиңел булыр иде. Авырлыклар булмас иде. Бу гаилә арасында булсынмы? Аңла, ягъни капма каршылык. Туганнар арасында, дуслар арасында булган буны капма каршылыклар булмас иде. Аңладызмы? Чөнки ислам дине ул искиткеч, тулы, камил. Бу диндә кешедә буласы бар нәрсә дә язылган, күрсәтелгән һәм аңлатылган.